Сәлем Астрахань яшьләре, 5-нче май көнне Монако Тенге клубына сезне көтеп калабыз. Диджей Рамиль һәм MC Ради. Киресенчә бит инде. Әйтегез, дуслар, MC Ради һәм диджей Рамиль. Монако Тенге клубы, Астрахань шәһәре, чын татар яшьләре. Бар тик сезне көтеп калабыз Казаннан кайнар сәлем белән диджей Рамиль һәм MC Ради. Мир. Труд. Май. Чын татарлар, зажигай! Қыздырашағыз, дуслар.